Үз эшеңне яхшы башкарырга, яшәгән урыныңны яратырга, кешеләргә яхшылык эшләргә һәм позитив булырга. Рафаил Сәйфелмөлековның тормыш принцибы да, уңышка ирешү кагыйдәләре дә шундый. Үзендә бу сыйфатларның булуын ул нәселенә, бай традицияле хезмәт сөючән халкына бәйли. Чирек гасыр уңышлы эшмәкәрлек алып баручы ватандашыбыз Магнитогорскида билгеле шәхес. Шәһәрнең татар рухы, милли-мәдәни мөхтәрияте эшчәнлегенә ярдәм итүне ул үз бурычы дип саный. Чиләбе өлкәсе шәхестәр энциклопедиясендә фикер иясе Генри Тороның томырын кайда икәнен онытма, башка дөньяга омтылма дигән сүзләре эпиграф итеп алынган. Ватандашыбыз Рафаил Сәйфелмөлеков нәкъ менә шул принцип белән яши. Һәрхәлдә бездә шундый тәэсир калды аның белән очрашып сөйләшүдән соң. Рафаил Абрек улының ишәнлек төрен санамыйча кыска гына меценат һәм талантлы кеше дип атыйбыз. Магнитогорск шәһәренең татар милли мәдәнияте мөхтәрияте үсешенә аның ярдәме зур. Балаларның Казанга сәфәренә игънәчлек итә. Иҗат кешеләренә сәхнә костюмнары сатып алуда да булыша. Нәкъ аның ярдәмендә Татар рухы газетасы даими рәвештә басыла. Вакытлы басма өчен чыгымнарны ул каплый. Это наша святая обязанность, я считаю, и стараемся помогать. Безусловно, нам нужно культуру продвигать. Эшмәкәр Сәйфелмөлеков Магнитогорскида хөрмәтле кеше. Бу хакта шәһәр хакимиятенең төрле оешма һәм учрежденияләрдән күп санлы рәхмәт хатлары да сөйли. Бүген Пушкин исемендәге драма театрында масштаблы реконструкциядә Сәйфелмөлеков компаниясе төп ярдәмчеләрнең берсе. Сәнгать кешесе дә була алыр иде Рафаил. Уңышлары мәдәният өлкәсендә дә булыр иде. Әмма язмыш аңа бераз башка юл әзерләгән. Однозначно подразумеваю, что это, конечно, татарские корни. У меня дедушка был купцом третьей гильдии, потому что татарам-то не давали ни второй, ни первый. Вот в третьей гильдии он был, мой дед. А другой дедушка со стороны отца, он тоже всегда был директором магазина, поэтому вот это все какая-то конъюнктура, видение бизнеса мне помогла в жизни. Рафаил Магнитогорскида туган. Бабалары Татарстаннан 30-нчы елларда бирегә сөрелгән репрессия курбаннары. Укытучы һөнәрле әти-әнисе Башкортстанга эшкә җибәрелгәнлектән, Рафаилның балачагы, үсмер чоры Учалы шәһәрендә уза. Биредә ул 10 еллык, шулай ук музыка мәктәбендә бик яхшыга тамамлый. Сәйфелмөлековлар гаиләсе кире Магнитогорскига кайткач, Рафаил техник университетка укырга керә. Я вот больше творческий человек. Вообще удивлен, как я технический вуз закончил, потому что я гуманитарий чистой воды. Студент чорында егет тулы иҗат белән яши. Институтта бүген дә популяр шаяннар һәм тапкырлар клубына нигез сала. Алманиядә армия хезмәтен үтәгәндә музыка ансамблен оештыра. Бар җирдә дә актив. Иҗади һәм яңа эшкә омтылучы Рафаил 90-нчы еллар башында бизнеска борылыш ясый. Самое главное учиться. Надо знать языки. Надо ездить в мир, смотреть, как живут там. Рафаил Абрек улы яхшы үзгәрешләр, яңа белемнәргә омтылучы кеше. Читтән торып Россия президенты каршындагы дәүләт хезмәте академиясендә укый. Татары сами по себе народ трудолюбивый, честный, порядочный. И это внутри нас сидит заложено нашими предками. Поэтому, конечно, помогает в партнерстве, когда ты всегда честен и порядочен по отношению к другим людям. 90-нчы елларда бизнес башлаган күпләр булды шәһәрдә. Бүген Магнитогорскиның зур эшмәкәре, эшкуар Рафаил Сәйфелмөлеков уңышының сере нәрсәдә дигән сорауга җавап итеп, милләттәшебез Бөек Ватан сугышы ветераны, дан һәм Кызыл Йолдыз орденнары кавалеры бабасын искә алды. Когда у него совсем перестали ходить ноги, я 2 года за ним ухаживал. И когда его не стало, вот вы говорите, бывает удача, бывает везет. А я это отношу к тому, что когда ты отдаешь дань своим предкам, когда ты к ним порядочно относишься, то и в жизни тебе всегда будет сопутствовать удача. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск.